Biz sizni Свердлов өлкәсе Невьян районы Калиново бистәсендәге Дуслар гаилә клубы белән таныштырган идек. Татарстан, Башкортстан, Пермь крае һәм Чиләбе өлкәләреннән килеп, Урал якларында төпләнеп калган татарлар өчен бу клуб туган як һәм балачак хатирәләре. Березовский шәһәрендә яшәүчеләр әлеге тапшыруда үзләренең якташларын күреп таныганнар һәм очрашырга исәпләгәннәр. Калиново бистәсе һәм Березовский шәһәрендә яшәүче татарларның кызыклы гамәленнән безнең репортаж. Березовский шәһәрендә татар җәмгыяте 30 елдан артык эшли. Аларның өлкә һәм шәһәр сабан туйларын уздыруда зур тәҗрибәләре бар. Төп игътибарны балаларына һәм оныкларына татар телен һәм милли гореф-гадәтләребезне, мәдәниятне өйрәтүгә юнәлтәләр. Березовский шәһәрендәге Курай халык ансамбле бик күп конкурсларда һәм фестивальләрдә катнашып, җиңү яулаганнар. Алар аулагый һәм җырлык әле тапшыруларында да катнаштылар. Бүген алар Калиново бистәсе татарларына сәгать ярымлык концерт күрсәттеләр. Biz rəhmətlimiz Tatlar TNV kanalına. Çünki Tatarlar tapşırığında sizni күрсәттеләр. Biz şunda qaradıq. Irak'ta bizim milletleşlerimiz yaşayırken hem indi менә күңелдә шундый теләк туды. Барып, bizni күрсәтеп, аларны күреп, йөреп кайтасы килде. Менә шуңа кирәклек идеялар бездән чыкты, Аллага шөкер. Калиновода яшәүчеләр өчен Березовский татарларның килүе зур вакыйга булды. Курай җырчыларның һәр чыгышын алкышларга күмделәр алар. Шушы ТНВ телевидениесе аркасында алар бер-берсен таптылар дигән сүз була. Рәхмәт яусын. Шушы елда башланган, шушы матур гореф-гадәтләр, шушы матур ямьле очрашулар алдагы елларга да, алдагы юлларга да шатлык булып, бәхет булып чыкса ярар иде. Калиново бистәсе дә, Березовский шәһәре дә нигездә рус шәһәрләре. Татар һәм башкорт халкы монда совет чорында бу якларга бәхет эзләп килә. Ләкин бәхет өчен матди байлыктан тыш тагын әби-бабайлар туган як моңнары да кирәк икән. Якташлар һәм милләттәшләр белән очрашуның кыйммәте дә әнә шунда. Инсаф Абдулла, Әлфия Габдушева, Татарлар, Свердлов өлкәсе. Казан Кирмәндә